Бәйрәмнең идея авторы һәм төп оештыручысы Чынлы район татар автономиясе рәисе Тәлгат Идиятулов моннан 17 ел элек уйнап кына башлаган эшебез шулай зур кылач алыр дип уйламаганда идек ди. Беренче конкурсыбыз башланганда район күләмендә генә башкарган идек. Бер 10нчы фестивальдан соң межрегиональныйга без конкурс үттек. Хәзерге безнең конкурс фестиваль конкурсыбыз межрегиональный статусын алды. Шуңа күрә дә хәзер конкурсыбызга киләләр Татарстаннан киләләр, Чувашиядән киләләр, Ульян өлкәсеннән киләләр, башка өлкәләрдән киләләр. Өлкәнең Чынлы районында башлыча чуашлар, руслар һәм татарлар яши. Шуңа күрә дә район башлыгы Геннадий Мулянов һәр милләтнең дә рухи ихтыяҗларын канәгатьләндерергә тырышабыз ди. Все праздники, которые проходят в районе, мы участвуем везде. Участвуют и русские, и татары, и чуваши. Мы всегда вместе и работаем, и празднуем всегда вместе. Районда эшләүче үзешчән сәнгать коллективларына милли киемнәр тектерүгә дә кытлык юк. У нас абсолютно все коллективы в районе одеты. Сегодня на мероприятии вы можете это прочувствовать и понять. Коллективы у нас участвуют во всех конкурсах, в творческих и, кроме того, в профессиональных конкурсах. Мы ежегодно получаем гранты как лучшие учреждения культуры, как лучшие работники культуры. Бүгенге бәйрәмнең нигезләмәсе буенча анда төрле жанрда чыгыш ясарга мөмкин. Катнашучыларның яше дә чикләнмәгән. Татарстанның Чүпрәле районы Иске Кәкерле авылында туып үскән. Гомере буе Чынлы районында яшәүче 73 яшьлек Серина Пашакурова минем 4-5 яшьтән бирле сәхнәдән төшкәнем юк иде инде ди. Җырлыйдым, бөтен төштәрлем. 1-2 ел тамамladım школда балалар каршысында выступать иттем. Шигырьләр сөйләдем, җырладым, мөнәҗәтләр әйттем. Татарстанның Кайбыш районыннан килгән Кайбыш кызлары ансамбленә дә лаеклы ялдагы хатын-кызлар йөри. Аларның чыгышын якташлары гына түгел, илебезнең башка төбәкләрендә яшәүчеләр дә җылы кабул итә. Без инде район күләмендә, республика күләмендә балкыш фестивальләрендә катнаштык. Узган җәйдә менә без инде Абхазия республикасында конкурста лауреат исем алып кайттык. Шуңа күрә безнең узган юлыбызда эзләребез бар. Быелгы иҗади бәйгедә бик күп балаларның катнашуы оештыручыларның тагын бер отышлы ягы. Төрле районнардан килгән малайлар һәм кызлар җырда, биюдә, нәфис сүз сөйләүдә генә түгел, төрле уен коралларында уйнауда да үз сәләтләрен күрсәтте. Чынлы районы Аккалфак оешмасы кызлары ел дәвамында төрледән төрле чаралар уздыралар. Махсус операциядә катнашучыларын гаиләләре белән тыгыз элемтәдә торалар. Аларга ярдәм оештыралар. Узган еллар Асыл кызлар дигән ансамбльдә оештырганнар. Район күлмәкләр тектергән. Уйнап кына башлаган идек бу нине. Безнең ул шуның хәтле матур группа булып чыкты инде. Без шуның хәтле шатланып, теләкләнеп йөрибез. Шуның хәтле шатланышып йөрибез инде без ул группага. Бөтен уйларыбыз, кайгыларыбыз уза безнең менә шул группада. Һәрбер чит йөреп biz 5'te cığılabız. Şeykeninde rahat bula bulunlarda oynarga. Şeykeninde rahat bula bulunlarda oynarga. Eyde birge cığılı gelin, dostlar kilgel dыңларга. Ульян өлкәсенең иң ерак Инза районындагы Аккалфак оешмасы каршында да 3 ел элек дуслык дигән коллектив оешкан. Без әлдә безнең коллективыбыз бар Аккалфак, biz анда спектакльләр куябыз. Йөрибез спектакльләргә, Инзада да куйдык күп спектакль, Сабантуйга да куйдык күп спектакль. Инзада да куябыз, бик яхшы спектакльләрне принимать иттеләр. Йөзләгән катнашучыны кунак итү, аларга бүләкләр тапшыру чыгымнарын җирле хуҗалык рәисе Рамис Нурдинов белән крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Илгиз Хамзин үз эшләренә алган. Районда читтә калмаган. Нинди генә бәйрәм булмасын, Сабантуй булсын, Сабантуй булсын, фестиваль конкурс булсын, нинди генә татарга хас булган бәйрәмнәр булмасын, автономиягә дә, Аккалфакка да район администрация бик зур терәк күрсәтә. 4 сәгатьтән артык барган бәйгедә катнашучылар төрле номинациядә җиңүче дипломнарны һәм бүләкләргә лаек булды. Конкурсның гран-прие Кайбыш кызлары ансамбленә бирелде.